Балаларда кызыксындырууга тырыш татар тилине заманчараак технологияларды көбүрөөк коллонорго керек деп ойлойм. Үзебиздин заман менен бейлеп аңлатырга керек. Гел искиликте гана түгел, яңаша. Мәсәлән, хәзерге заманда безнең компьютерлар технологиясы, смартфоннар бар, безнең машиналар инде абсолютно менә шушы кызык спорт яңалыклары, мәсәлән, спорт турында, машиналар турында шундый кызык итеп балаларга татарча үч шарт. Беренчесе заманча технологиялар, заман белән бәйләп, икенчесе безнең гаилә, өченчесе ул җәмгыятькә бәйле. Татар теле укыту авыр түгел, ләкин менә урыс милләтенә һәм башка милләтләргә татар телен чит тел буларак өйрәтү өчен методика минемчә җитешми Татарстанда. Шул үзебез укыткан укытучыларның методикасы белән укытабыз инде, мин хәзер фамилияләрен дип тормыйм. Күп методикалар бар, ләкин бу урыс балаларына бик авыр бирелә. Шулай менә әдәбияттан без укытабыз инде булса әсәрне. Ул әсәрне дәрес үтеп китә, ул әсәрне балаларга тәрҗемә итүдән генә. Мәсәлән, теге елны алып чыктым Бауман урамына, анда минем урыс балаларына иде, урыс милләтеннән. Аларны мин алып чыктым Бауман урамында үткән татарча сөйләшәмгә, анда матурналар карадылар. Шуннан соң әле бер-ике атналап анда ишеткән җырларны, кушымталарын да җырлап бирделәр татарча. Әлбәттә, мондый балаларны күргәч инде күңел сөенә үзеннән-үзе. Мәсәлән, футболистлар, хоккеистлар белән очраштырырга, татарлар бар үзебездә, мәсәлән, ул бездә Эмиль Гарипов Акбарста, Рубиндая Эмиль Набиуллиннар. Аларга бит инде ул Илмир Набиуллиннар. Аларга бит инде ул кызы, алар татарча беләләр, үзләре дә шушы. Гәрчә алар футболистлар, хоккеистлар, алар татарча сөйләшмәсәләр, әлбәттә, әле алар татарча белә. Бәлки балаларны шушы өлкәдә зирә кызыксындырырга кирәк дип уйлыйм инде. Башка өлкәләргә, газет редакцияләргә алып барырга, татарча сөйләштерергә, шагыйрьләр белән күбрәк очраштырырга, бәлки рус милләтеннән булган кеше татарча өйрәнгәндер, һәм ул татарча кызыксынып өйрәнә башлагандыр. Шушы кешеләрне белән очраштырыргадыр, балаларга инде мотивация булсын.